Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алсу Нуриева, исәнмесез. Татнефть акционерлык җәмгыяте генераль директор урынбасары Азат Ягафаров Азнакайда эш визиты белән. Лимонад фәнни проектлар фестивале яңа исемнәр ача. Рамазан аеның 2нче 10 көнлеге дәвам итә. Азнакайда эш визиты белән Татнефть акционерлык җәмгыяте генераль директор урынбасары Азат Ягафаров булды. Ул шәһәр хакимияте җитәкчелеге белән берлектә төрле чараларда катнашты. Көн бик киеренке узды, истәлекле даталарга бай булды. 26 апрель иртәсе Тукай һәйкәленә чәчәкләр кую тамашасы белән башланып китте. Мәдәният йортында бөек шагыйрьнең тууына 135 ел тулу уңаеннан уздырылган тантаналы чарада Азат Ягафаров дәрәҗәле кунак булды. Алга таба кунаклар 9-нчы гомуми белем бирү мәктәбенә юл алды. Биредә халыклар дуслыгы һәм туган тел елы кысаларында зур тамаша һәм күргәзмәләр әзерләнгән иде. Экология айлыгы уңаеннан Игелек паркында оештырылган өмәдә Азат Ягафаров үзеннән өлеш кертте. Азнакай муниципаль районы башлыгы Марсель Шайдуллин һәр даим ярдәм итеп торган өчен нефтьчеләргә һәм шәхсән Татнефть компаниясе җитәкчесе Наил Магановка рәхмәтен җиткерде. Азнакай районы җирлегендә 20 000 гектар җиргә агач утырту программасы да нефтяниклар ярдәме белән тормышка ашырыла. 1000 гектар җиргә агачлар яз көне утыртылды, әле көз көне тагын да шулай утыртылачак. Алга таба очрашу шәһәр музеенда дәвам итте. Биредә Мәскәүдән килгән вәкилне экспонатлар белән таныштырдылар. Зур булмаган шәһәрдә мондый дәрәҗәдә музей булуына Азат Фердинандович таң калды. Азнакай уенчыкларын күпләп сатып алырга теләк белдерде. Төрле конкурсларда, ярышларда җиңү яулаган талантлы балаларны бүләкләү тантанасы Мәдәният сараенда уздырылды. Биредә активистларны котларга дәүләт депутаты Рөстәм Мөхәммәдиев та килде. Тукай бәйрәме дигәнләрендә, хәликтән матур итеп үткәреләр иде. Менә балалар сезгә Азнакайда инде татарча белү һәр вакыт әйбәт иде. Татар кешесе күбрәк, менә инде яшь балалар, бәләкәй балалар шушы телне белеп, өйрәнеп укысалар, ул киләчәктә бик тә кирәк инде. Үзебез дә, менә без белгән кешеләр дә, аннан соң безнең редакциядә башка белгән кешеләр төнесе шушы телне анда өйрәнергә, балаларга әйтергә тырышырга инде баралар. Иш пыша, ямайры, хәсрәт эчендә уйда мин. Эшлекле визитның йомгаклау өлеше кандидатлар буенча алдан тавыш бирүдә катнашучылар белән очрашу булды. Бердәм Россия тарафыннан Россия Федерациясенең Дәүләт Думасына депутат итеп тәкъдим ителә торган кандидатлар сайлаучылар алдында чыгыш ясады. Агымдагы елда эшләнгән эшләрне йомгаклап, алда торган максатлар тикшерелде. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бөтен республика буенча зур өмәләр узды. Шулай ук нефть башкаласында экологик 2 айлык кысаларында шәһәр һәм район территорияләрендә төзекләндерделәр. Узган шимбәдә 7000-дән артык әлмәтле гомум шәһәр өмәсендә катнашты. Тулырак мәгълүмат алдагы сюжетта. Өмә бик күп кешене берләштерде һәм энтузиазм белән узды. Калабыз халкы ишегалларында, урамнарда һәм паркларында актив рәвештә җыештырдылар. Масса күләм эш барышында Каты көнкүреш калдыклары полигонына 2000 кубометрдан артык чүп-чар кабул ителгән. Мин әле ярларны төзекләндергән, елганы матур итеп чистарткан вакытларны хәтерлим. Шул вакыттан бирле елга турында әз кеше кайгыртты. Әмма быел минем ярны шулай матур итеп җыештырган өчен анда үлән үсә башлавына рәхмәт әйтәсем килә. Эшкә үз бушаткычлар һәм төягечләр җәлеп ителде. Чүп-чар җыю һәм чыгару оештырылды. Юл буйлары тәртипкә китерелде. Чүп үләннәре бетерелде. Май бәйрәмнәре алдыннан муниципаль учреждениеларның барлык хезмәт коллективлары, волонтерлар, шәһәр территориаль иҗтимагый үзидарәсе, мәктәп укучылары, идарәче компаниялар, эшмәкәрләр һәм предприятиеләр, шулай ук актив гражданнар урамнарны, ишегаллары, мемориаль комплексларны, истәлекле урыннарны, уен, спорт һәм балалар мәйданчыкларын тәртипкә китерделәр. Кыш буена җыелган барлык чүп-чар җыештырылды. Елганың үзәнен генә түгел, елга янындагы үзәннәрне дә чистарттылар. Эшчеләргә бик күп эшне башкарып чыкканнарына бик рәхмәтле. Шәһәребезнең төрле участокларында чүп-чар күп җыелуы һәркемгә мәгълүм. Бу әйләнә тирә мөхитнең пычрануына китерә. Әйтик, Су-5нең ИЭС участогында чагыштырмача күптән түгел чүп-чар баклары җыештырылды. Шуннан соң контейнерлар урыны юлның бер өлешен биләп тора башлады. Бәрәңгедән алып покрышкага кадәр шәһәр кешеләре Су-5 бөҗрасыннан ерак түгел табигать анабызга шундый рәхмәт калдырдылар.
году Альметьевнефть. Без бу объектка Әлмәтнефть идарәсе һәм безнең идарә белән бергә чыктык. Бу участокны ничек чүп-чар белән тулы икәнен күрәсез. Биредә көнкүреш калдыклары бик күп. Сәбәбе монда элек чүп ташлый торган мәйданчык тора иде. Халык чүп-чарны шунда ташыган. Тик кызганычка каршы быел аны сүттеләр һәм бу участок чүпләнә башлады. Без шәһәрне җыештырырга тиеш идек, ләкин без монда ниләр булганын күргәч, нәкъ менә биредә өмә үткәрергә булдык. Чөнки монда бик пычрак һәм безгә бу ошамый. Шуңа күрә шәһәр хакимиятендә шәһәрдә чүп-чар җыюны оештыруга игътибар итәргә чакырырга телибез. Бүгенге көндә нефть шәһәрендә яшәүчеләр һәм кунаклар чүп-чар җыю өчен тиешле урын тапмыйча, гади, әмма начар юл сайлыйлар. Элек контейнерлар булган җирдә калдырып китәләр. Кешеләрдә аң күбрәк булыр дип өметләнергә кала, чөнки һәр кеше туган урыны өчен җаваплы һәм барысының да бурычы әйләнә-тирәлеккә рәхмәт белән карау. Алсу Нуриева, Милена Вәлиева, Дамир Корбанов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Шушы көннәрдә Әлмәтнең беренче егетләр лицей-интернатында шәһәр күләмендә оештырылган Лимонад фәнни проектлар фестивале булып узды. Ачышлар ясап тикшеренүләр үткәргән чарада Фирая Юнусова да булып кайтты. Шәһәр күләмендә оештырылган Лимонад фәнни проектлар фестивале шушы көннәрдә үз ишекләрен ачты. Әлмәтнең барлык мәктәп укучылары үзләре ясаган эшләрне конкурста тәкъдим итә алдылар. Мондай фестивальләр балаларны ача, аларны үстерә. Беренче вакыт безнең балаларны гына катнаштыра идек. Хәзер монда бөтен мәктәп шәһәрнең һәм дә республиканың укучылары катнаша ала. Балаларны төрле яктан үстерә. Чөнки алар фәнне теоретик яктан гына карамыйлар, практик яктан да карыйлар. Төрле экспериментлар, тәҗрибәләр ясыйлар. Лимонад фәнни фестиваленә барлыгы 50 проект эшенә гариза бирелгән. 5 ел буена дәвам иткән фестиваль елдан-ел балаларның кызыксынучанлыкларын, теләп катнашуларын күрсәтә. Лицей һәм балалар өчен бу бик зур үсеш бирә беренче чиратта. Чөнки менә шушы фәнни ачышлар, фәнни тикшеренүләр уздыргач, балалар фәннәргә карата башкача фәннәргә башка караш белән карый башлыйлар бөтенләй. Һәм алар яхшырак өйрәнәләр. Шул ук мәсәлән математика, рус теле, яки анда мәсәлән география, биология, химия фәннәрен алар инде академик белем ягыннан гына түгел, теория ягыннан гына түгел, практика ашыда килеп, шулай итеп кызыксынып өйрәнә башлыйлар. Бу бик әйбәт. Монда балалар үзләренең проектларын ясыйлар. Һәм шушы проектларны ясаган вакытта алар ниндидер ачышлар ясыйлар, тикшеренүләр ясыйлар. Менә бу бик әйбәт. Нинди генә эшләр юк, чын мәгънәсендә фәнни ачышлар, уйлап табучылар, укучылар үзләренә кызыклы юнәлешләр буенча проектлар тәкъдим иттеләр. Бу безнең настольная лампа, умная лампа. Бу лампа безнең дистанционная кнопка буенча кабызлана. И һәм телефоннан тоже. Бу үзегез күрәсез. 2 атна буе ясадым. Химик тәҗрибәләр, робототехника, баш миясерләре, терминал ярдәмчесе, өстәл лампасы. Бу чара кунакларын шаккаттырган барлык проектларда түгел әле. Мәсәлән, Сәйдәш Сынгатуллин магнит кыры буенча фәнни ачыш ясый. Проектлар ясарга өйрәнәсең инде, менә презентовать итәргә, менә бу күрсәтергә өйрәнәсең инде аларны. Шул менә бу якларга не проектларны инде команда эшләргә өйрәнәсең, бүтән кешеләр белән бергә. Ну анда кайбер кешеләр инде шул проектларны бергә ясала группалап инде. Фестивальдән әти-әниләр дә читтә калмаган. Елда азнакайдан ук килүче Гөлнара Вәлиева фестиваль балалар өчен кирәкле бик ошый ди. Уларның беренче лицейда укуларына да сөенеп туя алмый. Проектта катнашу аларга беренчедән инде үз тормышларын билгеләргә бирә. Аннан соң инде аларга олимпиадаларда катнашып, башка университетларга керү җиңелрәк булачак. Фестиваль нәтиҗәләре буенча жюри укучыларның проектларын табигый фәннәр, математика, мәгълүмати технологиялар номинацияларында бәяләде. Шулай ук техника һәм инженерия, социаль-гуманитар фәннәр, фәнни популяр лекциялар, мастер-класслар һәм фотокүргәзмәләр дә читтә калмады. Күп кенә тәҗрибәләр чын фокус яки тылсымга охшаган иде. Хәер, катнашучылар төгәл белә. Монда бернинди дә тылсым юк һәм моңа һәркем өйрәнә ала. Тик теләк һәм чын мәгънәсендә белем кирәк. Тырышкан табар, ташка кадак кагар диясе генә кала. Фирая Юнусова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Әлмәт Луч телекомпаниясе. 2010 елдан Әлмәт шәһәрендә Татнефть җәмгыяте ярдәме белән Легкие крылья җиңел канатлар урам театры эшли башлады. Бу юлы урам театры артистлары квартирник форматында, ягъни зур булмаган аудитория өчен фатирда кичә оештырдылар. Бу чарага теләгән барлык кеше килә алды. Шул исәптән безнең хәбәрчеләребез дә.
Урамда салкын һәм җилле һава торышы булуга карамастан, Әлмәт урам театры бинасында җылы һәм иҗади мөхиткә көн сөрә. Биредә артистлар онытыла язып та кабат тергезелгән яңа форматта тамаша куя. Уличного искусства. Программага урам сәнгатының төрле жанрлары керә: пантомима, клоунада. Клоунада күбрәк Курчак театрында күреп булачак. Нәфис сүз осталары шигырь сөйли. Мондый форматтагы очрашуны гитарасыз күз алдына да китереп булмый. Без бу чараны квартирникны кунаклар чакырып, үзебезнең авторлык номерлар белән таныштыру өчен оештырдык. Бу инде шундый икенче чара һәм оештыручылар уйлаганча соңгысы түгел. Артистлар тамашачылар белән очрашу матур традициягә әверелер дип өметләнә. Без аны төр вакыт аралыгында ясадык. Шуңа да карамастан тамашачыларга шады, без моңа бик шат. Урам актерлары театры этюдлары клоунада жанрындагы репризалар гына түгел, үз картиналар күргәзмәсендә тәкъдим иттеләр. Яшьләр үзләрен төрле иҗат өлкәләрендә сыйлар. Скетчлар, абстракция, башка кызыклы техникалар кулланалар. Квартирник кысаларында үзебезнең актерларның күпкырлыгын күрсәтә алабыз. Артистларның кышкы каникуллары бетеп, алар бина кысаларыннан урамнарга, паркларга һәм скверларга чыгарга әзерләнеп йөриләр. 1 май көне Зәй шәһәрендә фонтаннар ачылышы булачак, алар шунда чакырыла. Артистлар бу квартирникка теләп әзерләнделәр. Һәр номерны артист үзе уйлап табып, үзе шул номерның режиссеры, куючысы да булды. Алар бүген үзләре гример, үзләре кием дә сайлады. Самирова, Мария Китаева, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Рамазан айы дәвам итә. Бүген Уразаның 14нче көне. Рамазанның 1нче 10 көне ул рәхмәтләр иңү, 2нче 10 көне Аллаһның ярлыгауына ирешү һәм соңгы 10 көне җәһәннәмнән котлу көннәре исәбенә керә. Рамазан айы дәвамында быел мәчет мәхәлләләрдә ифтар оештыру һәм тәравих намазлары кайбер чикләүләр белән рөхсәт ителә. Безнең иҗат төркеме 1нче мәхәлләдә булып ифтар ашының саваплары белән танышты. Лина Хәсән шуны дәвам итә. Ифтар изге Рамазан аенда күркәм күренешләрнең берсе. Көн дәвамында ризыктан өзелеп торган организмга бәйрәм ясаудан тыш юмартлыкка, бердәмлеккә дә изге тәрге шул. 1нче мәхәллә мәчете дә узган елдагы пандемиядан соң бу елы изге Рамазан аен тулы әзерлек белән каршы алды. Быел 100 кешегә кадәр җыелып, ифтар уздырырга ярый, тәравих намазларын үткәрүгә рөхсәт бар, ди Нияз хәзрәт. Ифтар мәҗлесләрен оештырырга теләүчеләр, алар инде безнең мәчеткә алдан ук килеп язылдылар. Бүгенге көндә инде безнең буш көннәребез бетте. Бер көн ифтар үткәрү 25 меңгә төшә. Монда инде бөтен чыгымнарны без менә шул 2 кеше 25 мең бирә. Шул акчага инде азык-төлек тә алына, әзерләүчеләргә дә бирелә, пешерүчеләргә дә зарплата бирелә дип әйтик. Һәм кеше үзенең якыннарын, туганнарын, дусларын, гомумән кемне тели, шуларны шушы мәҗлесебезгә чакыра ала. Халык намазларга да хәзер бердәм булып матур итеп күпләп җыела. Ифтар ашлары биредә Рамазанның 1нче көненнән уздырыла. Мондый чаралар әлбәттә туганнарның, дин кардәшләренең араларын якынайта. Үзегезгә барыгызга рәхмәт. Менә шушы безнең изге йортка, Аллаһ Тәгалә йортына килгәнегез өчен рәхмәт. Балалар белән килегез. Аллаһка шөкер. Безнең диннәрбез Аллаһка кешер аякка басып килә. Яшьләребез күп йөри, хәзрәтебез яшь, шундый галим дип ишеткәнегез базарның вәгазьләрен. Менә безнең намазда, шул тәравих намазында 12 рәкъәттән соң вәгазь сөйли матур иттереп, былай да вәгазьләрен сөйли, укыта. Оннан соң бит әле ул тел дә өйрәтә, ғәрәп телдә. Без ғәрәпчә беләбез бит инде. Шуңа күрә иншалла, оннан соң намазлар өйрәтә укырга, башында Коръән укырга өйрәтә, дәресләр баралар. Яшьләребез күп әйтеп киттем, хатын-кызлар да, ир-атлар да шул хәлле күп. Карагыз, без җомга көнне безнең ирләр залы тулы була. Мәхәллә каршысында мәдрәсәдә эшләп килә. Белемле һәм тәҗрибәле дин әһленең сүзләрен, киңәшләрен һәм тәкъдимнәрен бүген яшьләр генә түгел, өлкән апа-абыйлар да зур ихтирам белән кабул итә. Ә инде ифтарга килгәндә, ул ашау гына түгел, аралашу, бер-береңнең хәлен белү, вәгазь тыңлап иманыңны ныгыту да. Ашарга пешерү үзен итра. Биредә көн саен мәчеткә җыелучыларны тәмле-тәмле ашлар белән сыйлыйлар. Үзләре дә ураза тотып, көннең буена ризыксыз, сусыз торуларына карамастан, пешекчеләр чын ихласлары белән кунакларны тәрбиялиләр. Ассаламу алейкум, хөрмәтле кардәшләр. Менә без бүген инде ифтар табын үткәрәбез. Көн саен шулай без табын әзерлибез. Көн саен безгә 150-ләр, 180 кеше килә. Аллаһка шөкер, барсына да җитә, килегез. Уразаларыгыз мөбарәк булсын, кабул булсын. Сәламәт булыгыз.
Килегез, шақырам сезнең табынға. Иң мөһиме ифтарга тәравих намазына бүләр гаиләләре белән йөри, яшьләрнең дә зур теләк белән йөрүе аеруча сокландыра. Лина Хәсәншина, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Мирас спорт сәламәтләндерү комплексында пауэрлифтинг буенча Татарстан Республикасы чемпионаты узды. Чемпионат 5 этапта үтте. Анда безнең регионнан гына түгел, башка илләрдән дә катнашучылар бар иде. Толырак алдагы материалыбызда. Пауэрлифтинг сүзе инглизчәдән авырлык күтәрү дип тәрҗемә ителә. Ул спортның көч таләп итә торган бер төре. Әлеге спорт түрендә ярышларга гадәттә 3 күнегүне бергә алалар. Кайбер вакытта 3 төр ярыш дип тә атыйлар. Булар барысы да штанга күтәрү белән бәйле. Әлмәттә Татарстан буенча пауэрлифтинг чемпионаты узды. Ярышларда ир-атлар, хатын-кызлар һәм хәтта балалар да катнашты. Иң кечкенә катнашучыга 10, иң өлкәне 71 яшь иде. Я пришел Мин бирегә башка спортчылар кебек үк өйрәнергә килдем. Башта мин әти белән йөрдем, аннары үзем дә бу спорт төры белән шөгыльләнә башладым. Чемпионатка Яршаллы, Түбән Кама, Бөгелмә, Лениногорск, Менделеевск, Әлмәт кебек төрле шәһәрләрдән катнашучылар җыелган. Хәтта Сербидан да килгәннәр иде. Мин пауэрлифтинг белән шөгыльләнәм. Оешма бик яхшы, барысы да матур, ышанычлы оешма. Хочется сказать. Татнефть компаниясына ярдәм өчен аерым рәхмәт әйтәсе килә. Җиңүчеләргә медальләр һәм сертификатлар тапшырылды. Безнең Әлмәттән 8 спортчы абсолют чемпион булды, аларга кубоклар тапшырылды. Аннары иң кечкенә катнашучы, иң өлкән катнашучы билгеләнде. Шулай ук барлык номинацияләрдә 1-нче, 3-нче урыннар бирелде. Асамирова, Милена Валиева, Дамир Курбанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтажер Илдар Гыймаев сезнең белән саубуллашабыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.